Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлим мин Айзилә Батырханова. Бүген 22 декабрь иртәсендә тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне теләп кала. Көннең кайбер истәлекле вакыйгалар белән танышыбызык. Бүген елның иң кыска көнендә Россия энергетиклары һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Иләребезне җылылык һәм яктылык белән тәэмин итүче энергетикларны чын күңелдән тәбрик итәбез. 22 декабрь пенсия фонды хезмәткәрләре өчен дә истәлекле. Бүген аларның да һөнәри бәйрәме. Россиядә 2018 елның көзендә пенсия системасын үзгәртү буенча закон кабул ителә. 2019 елдан пенсия реформасы башлана. Бүген Россиядә автор башкаручылар көне. Матур көй һәм иштәлекле җыр өчен шикләр юк. Көннең девизы «Матур җыр, матур кеше». Гадәттә бүген автор башкаручыларның концертлары уза, яңа исемнәр яңгырый. Хулин исеме ташкын булып килеп керде. Җырларның мәгънәсе, көчле энергетикасы белән ул күпләрнең мәхәббәтен яулады. Әле генә яңгыраган җыр да яшәргә өмет бирә. Авторның уңышы да шунда. Кадерле тамашачылар, студиябыз кунагы Илнат Фәрхулин. Илнат, исәнмесез? Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Хәерле иртәләр, кемгәдер хәерле көннәр. Мин дә бик шатмын. Беренче тапкыр сездә чакырган өчен зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, менә шулай матур итеп башладыгыз эфирыбызны. Һәм чынлап та җырыгыз да искиткеч матур, бик күпләргә яшәү өмете биргәндер. Читкә китми генә сорау бирим әле. Сез инде клипның башында язгансыз, бу клип чын вакыйгаларга нигезләнгән дип. Димәк, аңлавыбызча, Адельнең хәзер хәлләре яхшы. Аның хәлләре, Адельнең хәлләре яхшы. Бу теге случайно гына килеп чыкты. Без инде заказчик чыкты дагын, шалтыратты да, Азданкай районы Актүбә дигән поселок барында. Шунда үзебезнең концерт белән чакырды, инде паркта җырлап китә алмассызмы дип. Моның тарихын сөйләп китәсем килә сезгә, ничек килеп чыкты бу җыр. Дөресен әйткәндә, һәрбер җырның үз тарихы бар. Ул беренче китаплай гына язылмый. Теге кая мин җыр языйм әле дип килеп утырып язылмый, ничектер кичерешләр аркылы күңел халәте һәрбер җырда ул шулай салына инде. Һәрбер авторныкы да шулайдыр дип уйлыйм. Минем шәхсән үземнең шулай. Һәм килдек әлеге паркка, без үзебезнең концертны бирдек, сорамаганда идек, нинди бәйрәмгә кагылышлы. Бу шулай килеп чыкты. Адель берничә ел комада ятып, больницада терелеп чыккач, әти-әнисе бөтен шәһәргә бәйрәм оештырды. Кемнәр ярдәм иткән, Адель нидә вакытта инде шуша больницада вакытта. Һәм шундый бәйрәмгә чакырылды, без үзебез дә килеп төшкәч кенә белдек. Шундый бәйрәм икән, һәм Адель белән аның әти-әнисе белән шунда таныштык. Бүген көнгә кадәр инде без аралашабыз, алар белән дус, теге яхшы дусларга әйләндек дип әйтергә кирәк. Һәм шул концерттан соң Адельгә сүз биргәнем, Адель теге шуннан да йөрәккә үтеп керде ул шушы ситуациясының. Аның реаль менә видеоларын карагач, теге күпләребез команда җылап җибәрдек инде үземдәген, һәм күңелгә тиде. Менә сүз бирдек әти-әниенә, Адельгә, мин җыр эшләячәкмен, Адель сиңа багышлап. Һәм ул алай гына килеп чыкмады, Адель өчен генә язылган җыр булып чыкмады, ул бүген көндә күп кешеләрнең йөрәгенә үтеп керде. Дөрестән дә ниндидер мотивационный җыр дип кабул итәләр инде. Һәм яшьләргә дәген, урта яшьтәге һәм ул яшьтәге апайлар, абзыйлар дәген бик яхшы кабул итте әлеге җырны. Бу соңгы җырларның берсе, без инде булай ай саен яңа җыр чыгарып торырга тырышабыз. Ай саен. Ай саен. Айга икешәрдә була. Сез әйттегез, әйе, җыр булай гына язылмый. Димәк, монда бик кызыксынучан, бик менә шулай кешеләргә карата игътибарлы булырга кирәктер, Илнат, әйеме? Ягъни шундый мотивацион җырлар яза алыр өчен. Минем мондый мотивационный дип әйтергә кирәк, мондый случай беренче тапкыр, һәм булмасын инде ул андый хәлләр, андый мәшәкатьләр, кайгы-хәсрәтләр булмасын. Җыр ничек җыр языла дигән сорауга журналистлар күп сорау бирә бит, инде кайсы вакытта языла дип. Мин бөтенсенә җавап бирәм инде. Рәхәт вакытта, кешегә рәхәт вакытта җыр язылмый. Чөнки аны язасы килми, булай да рәхәт бит сиңа. Әгәр дә син күңел төшенкелеге бар икән, күңел эшең нәрсәдер бурычы икән, йөрәгең нәрсәдер, берәр проблема, акчасызлык, мәшәкать, менә шул вакытта яхшы җырлар языла дип әйтәсе килә. Сиңа рәхәт вакытта, кесәңдә акча бар вакытта, табын тулы ризык вакытта, менә рәхәт вакытта эшлисе килми бит. Сиңа булай да рәхәт бит, нәрсә турында җыр язарга. Ул яхшы җырлар дип әйтәм инде. Ул языла, әмма халыкның күңеленә үтеп кермәскә мөмкин.
син күңел төшенкелеге бар икән, күңелеңдә инде хисләр авырту әйтергә кирәк. Шул вакытта яхшы җырлар языла. Бу минем очракта. Ә башка авторларны әйтә алмыйм. Ничектер уйга калдырдыгыз мине, Имнат, чөнки сез әйттегез, ай сайын бер җыр языла дип. Хәзер һәм мин уйлап куйдым, сез гел моңсуланып кына йөрисезме әллә дип тә уйлап куйдым. Юк, ул әле минем моннан 7-8 ел элек язылган җырлар, 12-13 штук бар, алар рәткә чиратка төзелгән. Аларның һәрберсенең үз вакыты бар. Яз, көз, кыш, җәй бөтен серләрне ачып саласы килми. Алар кайсы җыр инде яз көне кабул ителәләр кебек. Кайсы җыр көзге җыр кебек, ансын калдырасың. Шуңа күрә эшлибез инде, эшләнгән эшнең кайчандыр эшләнгән эшнең нәтиҗәсен әле генә татый башладык үзебездәге. Моннан 7-8 ел элек язылган җырларның нәтиҗәсе бүгенге көндә шулай бар дип әйтәсем килә. Һәм алар төшеп калмады ничектер. Мода дигән бер бар бит инде. Стилистика, ул вакытта язылган җыр барыбер бүгенге көн белән куркытадан кайыр вакытта чыгарга. Бүгенге көнгә туры килер микән? Вазгатка туры килер микән? Ну, күбәй бер аранжировкадан тора бит инде, стильдән тора һәм тембральный, эмоциональный башкарудан дип әйтергә кирәк инде. Энергетика. Гадәттә кемнәр белән эшлисез? Нинди авторлар белән эшлисез? Сүзләр буенча безнең Гөлфия Шакирова белән бик яхшы тандым туры килде. Гөлфия апа белән ничектер миңа аның сүзләренә җыр бик тиз языла. Менә ул 2-3 минутта язылган җырлар бар. 2 минутта язылган җырлар бар. Шундый кайбер авторларныкы айлар буе да яза алмыйсың. Үзгәртеп бетерәсең сүзләрен, әлбәттә инде рөхсәт сорап, монысы булай түгел. Ничектер менә Гөлфия апа аңлатам, Гөлфия апа, миңа шундый җыр кирәк, менә мондай темага, менә мондай сүзләр булсын. Припевтамы, яисә кушымтадан шулайрак башлансын. Булды инде аңладым. Ул сырада ярты сәгать эчендә язып җибәрә. Гөлфия апа шундай. Шуңа күрә безнең аның белән тандым яхшы. Филис Хисаметдинов. Ансы сагышлы җырларга туры килә. Бик күп яздым аның җырларына сүзләр. Һәм башка авторлар. Инат, менә сезнең бала чагыгызга да кайтып килик әле. Кайларда тудыгыз, кайларда үстегез, әти-әниләрегез кем? Ничек иҗатка кирип киттегез? Бераз гына шылтырдыңыз я. Мин Саба районыннан, Саба районында Мамалай дигән авыл бар, бәләкәй генә. Мин 3-нче сыйныфтан көтү үстем. Гади авыл баласы, без гаиләдә 5 малай, әтисез үстек, әти мәрхүм, бездән бер үз аякка бастырды. Шуңа күрә бу инде бәлкем теге балачакның ничектер җитеп бетмәгән моментлары да шушында кысылгандыр инде, күңел түрләрендә бардыр. Булай безнең өйдә профессионал җырчылар юк. Минем әни гармонда уйный. Менә гармошкада инде хромкада кирәк вакытта җырлый дагы. Кирәк булса, калганнар мунчада душта җырлый инде. Нәкъ менә сез нәкъ менә профессиональ дәрәҗәдә инде багышладыгыз әйме үзегезнең тормышны? Бу хыялый максаты. Мин бала вакытын әйттем, башка бер белән шөгыльләнмәячәкмен. Бары тик шушы бер белән. Ну, әлбәттә, әлбәттә вакытта спорт белән инде, көрәш белән, хоккей бездә бөтен кеше шулай шөгыльләнде инде, ул көрәш, хоккей. Менә беренче җыргыз, нәрсә турында иде ул? Ничек кабул иттеләр аны? Хәтерлисезме ул вакытларны? Беренче җыр минем ки язган вакытыгыз дип әйтик инде. Иң беренче җыр нимә? Иң беренче җыр ул гомеремнең күзе ерак әле дигән җыр. Алла, бигрәксез. Белим, шундый текст килеп эләкте дә, Людмила Аланлы сүзләрне язылды ул. Ул җырны мин беренче тапкыр гына башкардым. Һәм башка җырчыга бирдем, ул никтер чыгармады. Бүгенге көнгә кадәр белмичә, бәлки кире алырмын. Аннан соң китте инде, менә ничектер канатланып киттем дип әйтим инде. Ул ничәнче еллар булды икән? 2012ләр. 2012 елларда беренче язган җыр. Нәрсә, шулай ук мин бер укыган идем, сез туган як турында, әлбәттә, менә шундый җырлар канатландырган икән сезне. Текстлар дип әйтик инде. Тургайлар икенче җыр. Тургайлар, туган як. Туган як. Ну, күп, әйбер темалар күп. Берсен әйткәндә язган темалар күп. Төрлесеннән бар. Менә хәзерге вакытта. Хәзерге вакытта. Менә чөнки сез инде бая сөйләшә башлаган идек без, әйме? Барыбер сезнең җырларыгыз менә хәзерге вакытта ничектер алар яшәү көче бирә торган җырлар. Яшәргә кирәк, менә мин аны кат-кат әйтәм инде. Нәрсә дә? Бәлкем шушы соңгы җыр өчен генә әйтәсездер. Ну, үтмә гомер дигән бар, ул тема. Шулык темае. Бу вазгыят, шулай тормыш бит инде менә бүгенге көн теге
кеше бит инде ни булдан карамастан яшәргә тырыша. Ничектер үндисе килә, поддержка бирәсе килә инде, мотивация бирәсе килә. Бу халыкка, үземә дәген шәхсән ничектер барыбер тагын да эшлисең килә бит. Әгәр дә халык кабул итә икән, яңа җырлар язасы килә. Тамашачы булмаса без беркем түгел, тамашачы безнең җырларны тыңламаса без беркем түгел. Шуңа күрә әгәр дә кабул итәләр икән күпмер дәрәҗәдә, барыбер эшлисе генә килеп тора. Яңа стильдә, яңа башкаруда үзеңне һаман дөресен әйткәндә миңа 33 яшь, мин һаман изләнүдә. Тембрально, бик яхшы, чөнки әле бу бит инде. Әгәр дә тукталып каласың икән, шулай син артта калырга мөмкинсең. Син артта каласың, дөресәйе. Менә без бит инде агымдагы елыбыз узып бара бит инде, нәтиҗәләр ясыйбыз берникадәр. Сезнең өчен 2023 ел уңышлы булды дип саныйсызмы? 2023 ел куйган барлык максатлар да үтәлде. Вот ничектер шулай килеп чыкты. Блокнотка язган идек. Концертларыгыз бик күп булды, җырларыгыз да бик күп язылды дип. Җырлар да бик күп язылды. 4 айда 3 айга 4 клип кына төшердек. Бу елны. Кешеләр бит инде елга бер клип төшерсә, шуның белән канәгать. Кайбер ниләрне әйтәм инде. Безнең шулай килеп чыкты. Менә гел эшлисе килеп торды, яңа җырлар чыгарасы килеп торды. Эфирларга да күп чакырдылар, Аллаһка шөкер. Радио, телевидениедә ташламады. Без аларны ташлаймыз, поддержать итәргә тырышабыз инде. Һәм инде киләсе көннәрдә дә җырлар язылып торсын, тамашачы безнең җырларны тыңласын. Барысына да, барыслык автор башкаручыларга да уңышлар телим. Бүген бит безнең көн. Мен үзем дә белмәгән идем. Кичәсе әйткәч кенә беренче тапкыр иштем, бүген автор башкаручылар көне икән. Әпәт бәйрәм итәсе була. Шулай. Менә соңгы сорау дип әйтик инде, автор башкаручы булырга җиңелме, авырмы? Инат. Монда инде 5 тапкыр консерватория бетергә була. Әгәр дә сиңа ул бирелмәгән, Аллаһ Тәгаләдән күпмер дәрәҗәдә моны хәтле булса да, ул әйткәнемчә ничә университет, институт бетерсәң дә булмаска мөмкин. Шуңа күрә монда беренче чиратта тормышны яратырга, халыкны яратырга, кешене яратырга, дөньяны, табигатьне яратырга кирәктер дип уйлыйм. Якыннарны яратырга кирәктер дип уйлыйм. Һәм нечкә күңелле буларак, каты бәгырьле булып, шулай җырлар язып, шулай бит каты йөрәкле булып, İşte җылылык булсын, кешелеклелек кирәк дип уйлыйм. Моның факторлары бик күп, но Аллаһ Тәгаләдән мин инде сөенәм, шундый мөлеккә генә талант биргән өчен һәм шатмын, чөнки ул бирде, без инде тамашачыны сөендереп торырга тиеш. Шулай. Илат, беләсезме, мин нәкъ сезне шулай дип күз алдыма китергән идем. Нәкъ телевизордан гына күрәбез сезнең җырларыгызны, җырлавыгызны бит инде тыңлыйбыз, әйме? Нәкъ шундый нечкә күңелле дип, шулай дип күз алдыма китергән идем, һәм нәкъ шулай булды. Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, безгә яхшы кәеф белән иткәнегез өчен. Һәм инде тапшыруыбызны да сезнең җыр белән тәмамласак, дөрес булыр. Кадерле тамашачыларыбыз, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән саубуллашабыз, бер-берегезне